Мәктәптә укулар тәмамлангач, көндезге мәктәп яны лагерьлары үз эшен башлый. Бүген көндә Мөслим районы буенча барлыгы 7 яшьтән 11 яшькәчә 190 бала мәктәп яны лагерьларына йөри. Лагерьнең бер сменасы 21 көн дәвам итә. Мәктәп яны лагерьна йөрүче балаларның һәр иртәсе зарядка ясау белән башлана. Аннан соң аларны ашханәдә иртәнге кайнар аш көтә. Ашаганнан соң һава торышына карап балалар төрле уеннар, мавыктыргыч чараларда катнаша. Мөслим урта мәктәбендә без барганда балалар ГТО нормативларында тапшырды. Күңелле сатлар викторинасында үзләренең осталыкларында сынады. Физкультура һәм төрле мероприятиялар үткәрделәр. И план нигезендә инде без бүген балалардан алар ГТО нормативларга тапшыралар. ГТО нормативларында бүген без озынлыкка сикерү, 30 метрга йөгерү, аннан соң отжимание һәм наклон 4 норматив принимать. Безнең лагерьнең исеме урысча әйтеп әйтсәк мечта инде, хыял. Аның исеме үзенең җисеменә туры килә. Балаларның хыялланган барлык эшләрен без тормышка ашырырга җыенабыз шушы лагерь эшчәнлегендә. Күп кенә экскурсиялар оештырдык инде. Атлар да карап кайттык, метеостанция эшчәнлеге белән таныштык. Мәктәп яны лагерь эшчәнлеге кысаларында һәм балаларны декоратив кулланма сәнгать һәм халык сәнгать кәсепләре белән таныштыру максатыннан төрле кызыклы чаралар да үткәрелеп килә. Мөслим гимназиясе базасында оештырылган лагерьга 80 бала йөри. Отрядларга бүленеп, балалар китапханә, туган якны өйрәнү музее, батырлар йорты, Мөслим матбугат үзәге белән дә танышты. Китапханәдә балаларга викторина оештырылды. Безнең үзәк китапханәбез бик күп балалар кабул итә. Чөнки бу чорда безнең мәктәп яны лагерьлары эшли. Аларга без төрле чаралар үткәрәбез, мастер-класслар, викториналар. Бүген дә менә без үзебезнең китапханәбезгә гимназиядан балаларны кабул иттек. Без барлык балаларны да үзебезнең китапханәгә көтеп калабыз. Ел лагерьна йөрүче балаларның һәр минуты файдалы үтә. Лагерьда тәмле итеп ашатудан тыш кызыклы уеннар, экскурсиялар, спорт ярышлары, бию, җыр бәйгеләре дә үткәрелә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.